Bir gün әнкей су буена төшкән. Урап кайткач, әйтте, тапмадым. Су буеннан эзләп йөргән икән, бәпкә саклап йөргән чакларын. Кичә әнкәй болыннарга чыккан, чәчәкләрнең җыйган акларын болыннардан эзләп йөргән икән, үзенең дә чәчәк чакларын. Бүген әнкәй урманнарга барган, былбылларга сөйләп шатлыгын. Имәннәрдән ныклык алып кайткан, каеннардан алган аклыгын. Иртәгә ул тауга күтәрелер, таягын да онытып калдырыр. Болытларны кирләр кебек сыгып, басуларга яңгыр яудырыр. Җайгыр чыккач, көянтәсе итеп, яшьлек чишмәсенә юл алыр. Bir көн килеп әнкәй сиздермичә, күк томанга кереп югалыр. Су буеннан, болын урманнардан, тау сыртыннан күзләп эзләрен, авыр чакта әнкәй, син кайда дип, гомер буе аны эзләрбез. Ә ул берчә яңгыр булып явар, сулар булып агар тын гына. Безне наздап җилләр булып исәр, урман булып шаулар шым гына. Хәүф хәтәр килгән чакларда да хәтер булып безне саклар ул. Эх, сагындырыр әле әнкәйләрнең бар чаклары, исән чаклары.